Сәмсіз, менің исемім Зилә Нәҗип. Мин Истанбулда яшим. 4 бала әнисе. Үземнең эшем чынбарлыкта икътисад белән бәйле. Мин аудитор. Ләкин чит илдә шулай булып чыкты. Безнең гаилә чит илдә корылды. Ирем дә татар һәм безнең балаларыбыз да чит илдә туды. Чит илдә туып үскәндә иде мин әлбәттә эшем минем интуиция буенча балаларга татарча өйрәтә башладым һәм инде алар шактый беренче балам инде шактый 14 яшендә һәм Рима шакката инде аларның ничек татарча сөйләшүләренә. Шуның өчен ул мине бу нигә чакырды дип уйлыйм. Белмим, бәлки төзәтерсең алай булмаса. Мин Татарстанга без чит илдә озак яшәгәч инде Татарстанга кайткач бик еш мин генә түгел безнең шикелле чит илдә яшәүче гаиләләр бик күп мондый фикер белән күрешәбез. Ике тел өйрәтсәң балаларның башы буталачак һәм ул соң аның теле соң ачылачак. Шундый бер фикер бар. Без бу фикер белән килешмибез, чөнки безнең кебек бик күп гаилә бар һәм балалар берничә телдә сөйләшәләр. Татарча, төрекчә, инглизчә яки французча, яки бүтән тел кайсы илдә торса һәм бер балабызның да теле соң ачылмады. Безнең төп максат монда татарча гына түгел, ана телендә генә түгел, ана телендә фикер йөртә торган балалар үстерү иде. Һәм бу фикерне миңа Алимә дә үзе әйтте инде, синең балаларың татарча фикер йөртә белә. Туган тел минемчә бик мөһим. Туган телнең мөһим икәнен чит илгә чыккач күбрәк аңлыйсың дип уйлыйм мин. Әгәр дә синең мөхитең, синең туган телең яхшы түгел, чит тел яхшырак, бу тел яхшырак, синең телең начар, матур түгел, бүтән тел матуррак дип тукып торсалар, бәлки син моңа ышанып китә аласың. Әмма чынбарлык мондый түгел. Һәр кемнең үз ана теле аның өчен иң кадерле, иң кыйммәтле тел дип уйлыйм. Чөнки бу юнәлештә фәнни эшләр дә бик әз. Чөнки кешенең бик стресс вакытында, бик җир тетрәүләр булган вакытта кеше ана телендә сөйләшә башлый. Ул ана телен белмәсә дә ана теленә күчә. Яки, мәсәлән, Төркиядә дә шундый җир тетрәү булды. Ул Истанбул акцентында сөйләшә торган кешеләр җир тетрәү булгач үз акцентында, үз авылча сөйләшә башлар. Чөнки син үз тамырларыңа бик якын һәм без туган телнең бала кеше психологиясе өчен ниһаять мөһим икәнлеге турында әле безнең фәнни эшләр бик әз. Ләкин алар бар чит илдә, шуның өчен туган тел бик мөһим дип уйлыйм. Психологик яктан икенче сәбәп туган тел ул кадерле. Синең бөтен тарихың, үзең кем икән белер өчен бик мөһим һәм инде ничә тел белсәң дә ул яхшырак дип уйлап без балаларыбызга татарча үз телен өйрәттек. Беренче балада күбрәк моңа игътибар бирдек, әлбәттә. Һәм безгә Габдулла Тукайның китаплары бик коткарды. Минемчә ул бик эчтәлекле һәм бик бай. Аның әсәрләре әлбәттә мине гел Габдулла Тукайны укыгач, инде минеңа сорыйлар, Зилә, син нишләп Габдулла Тукай тышында бүтән безнең бик күп язучыларыбыз бар бит, син нишләп гел Габдулла Тукайны укыйсың балаларыңа дип сорагач, мин чынлап та әйе шул дип уйлап куйганым бар. Һәм чыннан да бар, бездә яхшы татарча бүтән язучылар да бар укый торган, ләкин кайбер әсәрләрне татарча мин балаларыма укый алмадым, чөнки алар заманчага уйгын туры килмидер, заманчага аларга кызык түгел. Без инде нишләргә булдык, без чит илдә чыккан китапларны минем шикелле бик күп әни булай да укыйбыз, төрекчәме, инглизчәме, без аны татарчага тәрҗемә итеп, үз балаларыбызга кызык булсын өчен аңлатабыз. Шундый Татарстанда инде татар китап нәшриятының бүтән китаплары да минем өйдә бардыр дип уйлыйм мин, ләкин мин аның
наверное, 20% гына балаларга укый алганмындыр дип уйлыйм, чөнки балаларга я кызык булмыйдыр, я мин аның эчтәлеген миңа бик ошап җитмидер. Китап укуны без бик яратабыз, чөнки ул бик файдалы дип, һәм монда инде китап балага түгел, без бала белән китап укырга тырыштык. Чөнки анда китап бергә укыганда интерактив булганда, бала белән син баланың дөньясын күбрәк аңлыйсың, тел байлыгы аның күбәя, һәм шул татарча китаплар без Татарстанга кайткач аладыр. Һәм бик күп инде балалар үстергәч, чит ил китаплары да үстергәч, инде шундый фикер туды, безгә дә, бу юнәлештә бик күп эшләргә кирәк безгә. Безгә татарча мультиклар кирәк, татарча китаплар, һәм мин дә үз хикәямне яздым. Инде безнең дә төрекләр әйтәләр, безнең дә бу ашта үзебезнең өлешебез булсын дип. Китапны яздым, берничә экспертка укыттым, теге үзе ясаган әсәр, ой, шундый шәп булмасын дип, чынлап да чит илдә дә бу китап басырлык дигәч, Улан малай Улан дигән китапны яздык, аны кем чыгарды әле безнең? Юлбасма нәшрияты чыгарды. Ул сыры тиз генә чыга алмады, чөнки анда пандемия, мазар керде. Тагын нәрсә булды? Хәзер әйтәм, нәрсәләр әйтмәкче. Моның мин үзем өчен ни булды, сюрприз булды. Моны беренче засыпайка русча әйтәләр инде, йоклар алдыннан укыла торган беренче китап. Чөнки балалар бит инде йоклыйсылары килми, йокларга ятасылары килми. Беренчедән бала белән без йоклар алдыннан китап укыганда алар бик яратып укыйлар. Икенчедән анда персонаж да йокларга ята, һәм мин моны Disney ниләрендә дә күргәнем, минем китапта да йокларга ята, һәм бала үзен шул персонаж белән йокларга ятырга җайлырак. Шуңа күрә беренче засыпайка китапта булды, бу ул яктан да минем өчен сюрприз булды. Шундый минем хикәям менә мондый. Тагын нәрсәләр сөйлим, син мине яхшырак беләсең. Беренче тапкыр мондый җирдә чыгыш ясыйм, шуңа күрә бераз ашыгып та сөйләргә мөмкин. Менә мин сорарга телим, мин әлбәттә күрәм ниндидер киртәләр дiyeyim инде татарча китапларны укыганда, менә бу чит илдәге балалар өчен, аны Зилә үзе дә әйтә алыр, менә балалар татар әдәбиятын да, татар китапларын шул ук Тукайны укый башлар өчен иң беренче каршылык нинди? Ничек аңламадым сорауны? Менә ул балалар Европада тусын, Төркиядә тусын, татарча контентны укый башласын өчен нинди каршылыклар бар? Нәрсәләрне җиңәргә кирәк? Беренчедән үзең ышанырга кирәк. Мәсәлән, тагын бер гаилә бар, безнең Америкада яшәүче. Мин аны инде, алар бик татар җанлы гаилә, хәтта алар да татарча өйрәтмәскә микән дип уйлаштырганнар. Аннары инде бүтән зуррак бер гаилә апасын син нәрсә ничек инде балаң өчен татарча бик мөһим дип әйтү белән мин үз-үземә килдем, һәм балага аларның балалары бик чиста хәзер татарча сөйләшәләр. Беренчедән, әни белән әтидә шик булмаска тиеш, нишләп татарча кирәк. Безнең башта шиктән башлана, шикләнә башлый. Чынлап та нәрсәгә кирәк инде бу татарча? Эш эшли алмый инде бу татарча, аннары нәрсә? Эштә кирәк булмый инде, нәрсәгә кирәк инде баланың башын катырга. Бер. Икенчедән, ни башлана? Әни белән әтинең булай да эше күп, аның өчен чынлап та бик күп энергия кирәк татарча өйрәтер өчен. Чөнки бүтән тел, Россиядә торсаң русча, Төркиядә торсаң төрекчә, Америкада яшәсәң Америка, ул тыштан керә, ул шул хәле каты бәреп керә, ә син аны өйдә ничектер сакларга тиеш. Инде ул чынлап та бик зур энергия кирәк ул нәрсәгә. Ләкин менә шуны әйтәм мин сезгә, татарча белү чынлап та бик зур нәрсәләр бирде минем улыма, мәсәлән, чит илдә яшәсә дә.
Ул аның хәзер дуслары бар. Финляндиядә, Татарстанда. Ул бик күп илдәге кешеләр белән болай якын гына мөнәсәбәт түгел, бик якын мөнәсәбәтне бик тиз нитә ала, кыра ала. Һәм ул кешеләр аңа бик якын. Мин аны нидә дә күрәм, мәсәлән, бер американец белән ул сөйләшә ала, инглизчә белә, ләкин якын мөнәсәбәттә була алмый. Ә ул татарча бүгенге көнгә хәтлек без татар теле белүнең яхшы якларын гына күрдек барлыкта. Һәм самоуверенностьны, үзенә ышаныч та күбәя балада дип уйлыйм. Чөнки Төркиядә яшәп 4нче буын, мәсәлән, мин берничә кеше күрәм, алар үзләре бер кеше дә өйрәтмәгән аларга туган телен, алар үзләре утырып татарча туган телен утырып өйрәнәләр. Андый ниләр дә күп, үрнәкләр дә күп. Менә шулайрак. Аннары соңгы сорау булыр, чөнки безнең киләсе спикерның вакыты җитә. Нинди ресурслар кулланасыз гаиләдә сөйләшүдән тыш? Гаиләдә ресурслар бик мөһим. Мультиклар, менә Аллага шөкер, татарча мультиклар бар безнең. Төрле ниләрдән. Аннары аудио китаплар тыңлыйбыз. Интернет бик зур нәрсә. Секундочку, чыкмашында ошуш юк икән. Так, мин кыскача гына әйтеп китим, Зилә сөйләгәннәрне русча. Зиля, фамилия у нее Назипова, живет в Стамбуле, у нее 4 детей, и в семье у них дети, и вся семья говорит только на татарском. Тут особенности вот этого татарского воспитания. Дети не только говорят на чистом литературном, красивом татарском, то есть не на бытовом уровне, но и мыслят на татарском языке, рассуждают на татарском языке. Я это сама, кстати, лично увидела, лично была свидетелем, как они между собой общаются на татарском, рассуждают, читают вместе с нами книги, обсуждают сюжет. И Лилия... У меня вместо Зили сейчас оказалась Лилиана на экране. Зиля еще рассказала про то, что они используют интернет-ресурсы, чтобы дети практиковали татарский язык. И ребенку легче общаться с детьми из других стран на татарском языке, легче находить какие-то общие точки, если, по сравнению с тем, если общаться с ними только на английском. Если ребенок общается с носителем татарского языка из другого региона, из другого города, из другой страны, им легче найти общий язык, легче сдружиться по сравнению с общением на другом языке. И, кстати, тут же Зиля рассказала немного про свою книгу, которую она написала по образцу книг на турецком, на английском языках. У меня, кстати, тоже есть один экземпляр. Оленин сын Улан переводится. Книга «Засыпайка», первая книга «Засыпайка» на татарском языке. Издательство Юлбасма из Казани. Так, Зиля, ресурслар буенча әйтеп бетердек ахыры. Әйе, мультиклар бик мөһим. Әйе. Һәм алар нигә йөрий, онлайн мәктәпкә татарча. Әйе, Алимәнең, конечно, Алимәне әйтмичә монда үтәргә кирәк түгел. Алимәнең хезмәте бик зур, аны үтәргә кирәк, ничектер, анда күтәргә кирәк ул кызны. Алимәнең мәктәбенә йөриләр. Анда, чөнки Алимә мөхит тудыра төрле илдәрдән, алар шикелле балалар белән алар анда әңгәмә корып сөйләшә алалар. Алимәгә бик зур рәхмәт чынлап. Һәм синең татар клубы, китап клубыңа тоже бик зур рәхмәт. Әмирханга Аллаһ Тәгалә насип итте. Безнең янда алар атна сайын утырып китап укый. Әмирханга кызык булыр дип уйламасын, аңа кызык, ул йөри, сиңа бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур, Зиля. Снова коротко, еще один ресурс для изучения татарского для детей – это
онлайн академия, Алима Академия, где проходят занятия не только по татарскому языку, но и по истории, по рисованию, по логике, по математике. И все это на татарском языке. И еще сама реклама. Мой книжный клуб на татарском в Стамбуле, куда ходит вот 14-летний Амирхан тоже, и с нами сидит, обсуждает эти книги на татарском языке. Единственное, где, от себя добавлю, где есть немного сложность, ребенок учится, читает, применяет в обычной жизни латиницу, а с нами ему приходится читать на кириллице. Но это обычно вообще не чувствуется, потому что рассуждение, общение, все происходит на татарском. Вот, Зиля сиңа бик зур рәхмәт. Без киләсе спикерга күчәбез. Сорауларыгыз булса, зинһар чатта языгыз. Без ахырда аларга җавап бирергә тырышырбыз. Яки чатта Зиля үзе үк җавап калдыра ала. Әнә Зиля сиңа анда Илсия сорау яза башлады. Без инде киләсе спикерга күчәбез. Зиля, син текст белән дә җавап бирә аласың.